Исәнмесез? Юаннар көзгесендә калын газеталар дип әйтәбез, ләкин бу юлы газеталар гына булмас. Калын газетлардан менә Мәдәни җомга. Ул атнага бер генә чыга. Һәм анда милли темага басмалар, мәкаләләр шактый күп. Декабрьнең 1 санында Мәдәни җомгада үзгәреш җиле турында әлбәттә беренче рәсемнәр, шундый опера театрындагы зал күрсәтелә, әйтерсең, bütün Татарстанның bir халыкларның съезды кебек итеп. Шундый рәсми фестиваль бар инде ул. Үзгәреше ничек булыр? Һәр хәлдә газетның беренче битендә шундый шигъри юлы куелган. Һәр заманның үз җыруы була, үзгәрешсез кала моң гына. Ягъни үзгәрәсең, үзгәрмисең инде ул, аны башка милләтнең музыкасына да әйләндерергә була, ләкин моң булмаса ул татар җыры да булмый, моңда булмый дигәндәй, менә шул әйберне искә төшерер өчен бәлки Мәдәни җомга баскандыр. Бу санда игътибарны җәлеп итте Ркаил Зәйдулланың кысытмаганны кашаганда да толерантлык. Шаккатыгыч хәл бит. Ул Олег Кашин дигән кеше Тукай юк, Казанда Лобачевский гына бар, аңа исем кушарга кирәк аэропорт, шушы сүз белән дип әйткән инде. Ягъни кемгә дә сер түгел, татар зиялыларын, татар тарихын, татарның үзен танымаска торучылар булды һәм булачак. Аңа аптырасы түгел, үзебезнең балачагларны әзерлисе. Татар конгрессының чарасыннан зур репортаж бар, вакыт аз, сүзләр күп дип әйтелгән. Татар теле турында башка төбәкләрдә яшәгән милләттәшләрнең фикерләре кергән монда. Хәмзә Бәдретдинов язмасы эшлекле мәҗлес дип атала. Шулай ук бу газетта Чыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыймә ханым турында язма, Фәүзия Бәйрәмованың китабының бер өлеше киләчәккә кайту. Тетрәндергеч әйбер бу. Чыннан да Нәгыймә ханым ирен яклап прокуратурага нинди хатлар язган, нинди тарих булган, нинди татар хатыны булган. Шул газетта туризм, милләтне таныту, монда да шулай ук этнотуризм турында чара үткәргән идек, эшлекле мәҗлестә шул турыда. Ну ничек әйтмисең? Татар конгрессының эше, татар милләте турында шундый фикер баргач. Ринат Мөхәммәдиев дигән язучыга, ул хәзер инде Мәскәүдә яши, 70 яшь тулган. Аңа игътибар зур, чөнки аның теге Мәскәүдә торуы, Казан белән четерекле мөнәсәбәтләр, ләкин көчле язучы, сияси биографиясе бар. Шуңа күрә аның турында Өлфәт Закирҗанов зур гына мәкалә язган. Ул эш юбилейда гына түгел, Казан белән Ринат Мөхәммәдиев, зиялылар белән Ринат Мөхәммәдиев арасындагы мөнәсәбәтләр, җепләр турында сүз бара. Кариев театрында яңалыклар юкмы дип кызыксынырсыз. Чөнки анда яңа директор килде бит, Гүзәл Сагитова. Анда Кәҗүл чиктек дигән Исхак әсәре буенча спектакль куелган. Газетаның соңгы битендә шуннан репортаж бар. Башка газетлар турында бүгенгә сөйләп тормабыз. Шулай да Звезда Поволжьены онытып булмый. Чөнки бу кешегә, Рәшит Әхмәтовка, әле хастаханәдә ятып, мәкаләләр һәм фикерләр язучы татар милләте кирәк. Ул инде татар милләте стратегиясе буенча 8нче мәкалә язган. Стратегия турында уйлаучы кеше бар. Бу санда аңа актуаль мәкаләләр шулай да күп. Бигрәк тә мин Мидхәт Фаруктишның продвигаемая ассимиляция дигән язмасын игътибар итәргә киңәш бирер идем. Һәм монда төрки милләтләренең уртак алифбасын булдыру турында тагы кайчандыр элекке гасырларда булган, хәзердә бу актуальләшкән тема. Шулай итеп газетларны башка сөйләмәбез бүген, чөнки калын газетлар урынына калын журнал. Казан утлары, агайны. Әйдәгез декабрь санына, Яңа ел алды санына игътибар бирик. Илсәр Ихсанова шигырьләре, Миргазиян Юнусның Кыпчак Казакстана дигән романы, Данис Хайруллинның шигырьләре, Лира Ибраһимова хикәясе, Шафик Имаддинов шигырьләре, Фарид Яхин язган повесть, яз ямы белән бергә язылсыя бит. Мин игътибар иттем Нурлан Ганиев, ул безнең студиядә дә булганы бар, Уфада яшәүче яшь шагыйрь, үзе артист, ил бетмәсә телемдә бетмәс дигән шигырьләр шәлкеме. Бу шигырьләргә анализны ясый академиядә эшләүче Дания ханым Заһидуллина, вице-президент. Фәрит Хатиповның Милли яңгыраш дигән әсәре һәм башка юбилейлар. Ринат Мөхәммәдиев турында 2 әсәр монда, үзенең әсәрләре һәм аның турында
архив материаллары бар. Шулай итеп, Казан утлары 2018 ел белән кушлашканда үзенең күчтәнәчләрен бирә. Аның укучысы әле кырылып бетмәгән, татарча укый, чөнки аның өлкән яшьтәге академик укучысы бар. Казан утлары яши, Аллага шөкер. Бу айда редкәллеге утырышлары булды. Күптән түгел Сөембикә журналының редакциясендә зур сөйләшү булган. Гөлнара Сабирова килгәч, мондый зур сөйләшү бәлки беренчеме, икенчемедер. Шуңа күрә бу санга, бу инде ноябрь санына игътибар итәбез, анда актуаль әйберләр бар. Ташлыкка кергән Динә Гараева, ул Барс Медиа компаниясының генераль директоры. Бөтен татар эстрадасын күтәргән, үз хосусый акчага дәүләттән ярдәм алмыйча һәм эшләп килүче компанияга алынган бу кыз, ул аэроэксперт дигән башка җирдә дә эшләп килгән икән, әтисеннән генә түгел, тормыштан да тәҗрибәне алган. Мәгърифәт турында безнең Камария ханым Хамидуллина белән бик җитди әңгәмә, аның тезислары күренеп тора, кызыл хәрефләр белән бүленгән. Шулай ук Сөембикәнең ноябрь санында Сәгадәт дигән әсәрнең дәвамы. Гаяз Исхакиның кызы, нинди язмышлы, нинди ханым, аның рәсемнәре дә, аның күз карашы да, әйткән сүзләре дә, гамәлләре дә лаеклы. Татар хатын кызы, татар кешесе нинди булган. Элекке укучыларны ышкындырга ярамый. Монда атаклы сыер савучы, герой исеме алган Гөлбикә Каримова турында Мәдинә Әфзалованың әсәре бар. Төркиядә Каппадокия дигән хикмәтле урын бар. Күргәндә шаккаткан идем анда. Һава шарларында да менеп очып кайтасың анда. Шундый текә кыялы як Каппадокиядан репортажны җирдәге ай дип атаганнар. Чит илгә дә барып кайта. Сөембикә журналы үзенең укучы әби апалары белән өйдә генә утырмый. Һәм каһарманнарны эзләгәндә элекке укучында югалтмас өчен фотохәбәрче, фотохудожник Әлфия ханым Бикмөхәммәтова турында язма һәм аның берничә рәсеме. Әлбәттә, тормышчан рәсем, безнең татар апалары, әбиләре, оныклары нинди була дигән репортаж бар моннан. Инде Идел журналы турында. Онда да редкәллеге утырышы булды, онда миңа да катнашырга насыйп булды. Кечкенә генә коллектив. 3-4 кешелек 2 журнал, урыс һәм татар журналлары аерым теркәлгән хәзер һәм аерым редакция, ләкин редкәллеге уртак булды. Анысы бик яхшы, чөнки без кабул итәбез элеккечә. Идел журналы бер иҗади коллектив тарафынан чыгарылган бер журнал инде ул, 2 җирдә теркәлсә дә. Һәм бу журналга киләсе елда 30 ел тула агайны. Кемнәр? Без эшләгән заманнар, Андар Кайлар, Газинурлар, Фәйез Илгарнаев, баш мөхәррир булган, Нәбирә Гыймаддинова, Рашад Низамиев һәм башкалар эшләгән журналга 30 ел тула. Нинди юллар белән, нинди өмитләр белән бара дигәндә, урысчасында Айсылу Хафизова яңалыклар кертергә тырыша, шуны игътибар итәбез инде. Ноябрь санына игътибар иттем. Анда Нәфисә Хәйруллина дигән безнең шибәр артисткабыз Камал театрынан Мәскәүгә киткәч, бәлки фильмнарда да төшеп йөри торгандыр вакыт тапканда, инде Хәкдилнең тышлыгыннан гына безгә карый. Бу урыс журналында комсомол турында, яшьләр оешмасы турында зур язма бар, һәм әлбәттә әдәби әсәрләр бар. Русча менә шундый мөстәкыйль журнал, ләкин кыйбласы уртак дип өметләнәбез. Шул редкәллеге утырышында әлбәттә татар журналы, татар телендә барган киңәшләр булды. Бу журналданың тышлыгына чыгарылган шундый ук истә кала торган шәхес Идел Кыямов, билгеле журналистлар Мөршидә һәм Илдар Кыямовларның улы, ул үзе артист та, модель да, диктор да булып киткән, ул армиягә да йөреп кайтты. Бик кызыклы, перспективалы егет. Сөмбел Таишева, Мәгариф журналының баш мөхәррире белән Радик Сабиров үзе сөйләшкән, милли мәнфәгатьләр барысыннан да өстен булырга тиеш дип әйткән. Мәгариф темасында милли мәнфәгать турында шулай уйлаганда, бәлки башкалар да шуңа кушылса, бәлки безнең эшләр яхшырак барыр иде. Идел журналының редкәллеге утырышында шундый бәхәс чыкты. Игорь Смирнов күтәрде аны. Менә сез әйтәсез, яшьләр язылмый, укучылар белән ара өзелеп бара дип кайгырасыз. Кемнәр алдасың, диде Игорь Смирнов. Саф татарча, үзе урыс егете. İştelik turunda anlamışa. Нәрсә укыйлар, нәрсә укымыйлар, анысы дөрес. Ләкин şu başında шундый сүз бар иде. Бүгенге көннәрдә Идел журналын язучылары саны аутсайдерлар ретендә дип. Беләс килгән кемнәр топта өсте. Һәм әнә шул алда баручы кешеләрнең практикасы берәр ничек анализланмыймы? Административный ресурс.
Ничек алар үскә менә шулай, ничек аларның саны күп. Мин бәлки берәр нәрсәнедер белмимдер. Ләкин сез үзегез әйттегез, китапханәләрдә укыла, авылларда укыла. Димәк, иштәлек белән башлау начар түгел. Ниндидер бәлки юл җитмидер таратуга. Ниндидер бит газеталар өстә бара. Шулай һәм безнең төп аудитория белән бәйле яшьләр белән дә. Просто әткинләр өстә бара менә. Нинди газета журналлар бәлки бардыр ниндидер мәгълүмат. Мәгарифләр әлбәттә. Инде ничего, казанлары әйбәт бара. Ләкин ул әйбәт дигәндә шатлай белми. Шул. Мондый бәлә укучылар белән мөнәсәбәтләрнең бераз югала башлавы, ул гомумән татар матбугатының бәләсе. Татар матбугаты һаман да әле өлкән буын хисабына яши. Яшьләрне җәлеп итәргә кыен дибез. Чөнки без әле язабыз, күрсәтәбез, дизайн эшлибез, өлкәннәрчә, узган дистә еллар, узган гасырларча. Бу әле әгәр дә без кискен генә яшәртеп җибәрсәк, укучыны югалтабыз, өлкән укучыны. Менә шуңа күрә уйларга туры килә. Менә тәүфиклы балалар турында да язарга, кызыклы кызлар турында да сөйләргә, ләкин ничек итеп менә яшьләрне үзебезгә каратабыз. Аларның эстетикасын, аларның роликларның, аларның терминнарын, аларның җырларын һәм шигырьләрен ничек ишеттерәбез, җәлеп итәбез. Менә бит мәсьәлә бар. Бу мәсьәлә бар. Инде 2019 елда матбугатта мөгаен бу турда җитди әйберләр күренер һәм бу проблеманы чишәргә тырышырбыз дип уйлыйм мин. Хәзергә сау булып торыгыз.